Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында Илгиз Зәйниев әсәре буенча мәдәният спектакленең ачык репетициясе үткәрелде. Тамашачыны алда ниләр көтә? Һәм башка сорауларга җавап Искәндәр Гыймалдинов язмасында. Ачык репетиция вакытында журналистларга режиссер һәм артистлар белән сөйләшү мөмкинлеге бирелде. Бу спектакльдә мин әти ролен башкарам. Финалда гына керсәм дә үземнең ролемне бик җаваплы һәм спектакльдәге бер бик төпле рольләрнең берсе дип саныйм. Илгиз Зәйниевнең Мәдинә фаҗигасы асылда гап-гади мелодраматик сюжетка нигезләнә кебек. Җәүдәт белән Мәдинә бер-берләрен ярата. Әмма байлыкка кызыгып, егет башкага өйләнә. Конкрет елга яки анда тарихта булган ниндидер конкрет вакыйгага бәйле түгел. Монда кеше фаҗигасы ята, кеше язмышы ята нигездә. Автор бу әсәрдә кешене Аллаһы Тәгалә тарафыннан булдырган һәм билгеле бер гармонияга салынган зат итеп өйрәтә. Искәндәр Гыймалдинов, Дамир Мухаммедханов, Татарстан ялыклары.